Biz bayramlar temasını alır alıp kelgen яңалыкларны дәвам итәбез. Бүген төнлә Саба районының Мингәр Сабан туенда көрәш буенча дөнья чемпионын ачыкладылар. 10 үлчәм авырлыктагы иң көчле егетләрне билгеләү өчен 3 көн вакыт кирәк була. 42 илдән килгән көрәшчеләр үзләрен ничек күрсәтте? Руслан Хусндинов белеп кайтты. Майдане фестиваля татарской культуры. Менә ул дөньяның 42 иленнән килгән иң көчле егетләр чемпион исемен алу өчен алар Мингәр болынында бил алыша. Всем отличного настроения. Байрам радуслар. Бу Татарстанда уздырылган көрәш ярышының иң зурысы да 230 спортчы 3 көн дәвамында ярышты. Җомга, шимбә, якшәмбе финалга иң көчле 20-се генә барып җитә. Билалышыны 35 мең тамашачы күзәтә. Арада Рөстәм Миннеханов та бар. 60 килограмм үлчәмдә көрәш аеруча кызу бара. Теләче егете Фирзар Гыйниятуллин Әфганстанның иң көчле спортчысы Хаммаюн Хиджратны җиңмәкче. Монда секундлар очко саны диярсең, иң хәлиткеч мезгилдә кунак уңайсыз егылып башын авырттыра. Табиблар ярдәменнән соң гына яңадан келәмгә чыга ул. Тик баллар нәтиҗәсе буенча Татарстан спортчысы үстен. Яшларга бик каты эзләндек инде, сборлау үткәдек. Җиде сборная команда Россияны җыеп сборлау үткәдек. Анында ярдәме бар, үзебездә шөгыльләндек. Кунак егете җиңелсә дә илемә күкрәк шиеп кайтам ди. Дәрәҗәле ярышларда катнашуыма мин бик шатмын. Татар мәдәнияты, гореф-гадәтләре белән таныша алдым. Большая просьба отойти на несколько метров от сцены. Көрәшне бик яратам, калдырмаска тырышам, әлдән ныклап карап торам. Үзебезнекеләр өчен әлбәттә җанатам. Тырышып әзерләнгәннәр, бик әйбәт көрәшәләр. Сафларны имгәнүләр булмасын. Безгә инде бик каты көндәш булып тора. Төрекмән көрәшчеләре, Азәрбайҗан көрәшчеләре, Афганнан да бик кече көрәшчеләр килгән. Үзбәкстан көрәшчесе Хөснетдин Рузиев үз авырлыгында чемпион кала. Yutish juda qiyin bo'ldi. Raqiblarim albatta o'ziga yarasha kuchli raqiblar edi. Мәйданчыкта көрәшчеләр икәү генә булса да, хөкемдарлар исә берничә һәм көрәш җиңүчесен ачыклау өчен төгәл 4 минут вакыт җитә. Баш батырны билгеләү өчен дә 4 минут вакыт кирәк булды. Россия. Абсолют батыр Яшелүзән районы егете Фирдус Зәйнуллин аны остазы 5 яшеннән әзерләй. Бу җиңүем беренче, менә мондый уровеньда чемпионат мирда беренче катнашам һәм беренче җиңүем яуладым. Фирдус кәттәкә һәм конверт башка җиңүчеләргә акчалата бүләк 10 медальнең 8-е Россиядә калды. Саба районыннан Руслан Хусндинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.